Башкортостанда контракт төзүче хәрбиләргә бер тапкыр бирелә торган түләүләр артты. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһының хәрби комиссариатының контракт буенча хәрби хезмәткә алу пункты инструкторы Марсель Ялсыкаев. Һаумыгыз. Марсель Маратович, Башкортстанда контракт төзүчеләргә түләүләр артты. Ул хәзер нинди сума? Әлбәттә, улар артты. Менә 10 июльдән башлап быелгы елдан безнең республика Башкортостаннан 505 мең әлеге көндә һәм Өфе калаһынан инде ирегеттер килһә, уларга 300 мең. Бұл Өфе калаһының үзеннән генә шундый муниципаль түләүләр бармы? Әллә республиканың башка калаларында кушылганмы буга? Башка калаларында әлбәттә тоже бар түләүлек, но һәр калала инде төрлесе хак. Үзләренең мөмкинлегенә карап. Ие. Кайсы бер гортларда 200 мең, кайсы бер 100 мең. Каланнан 200 мең була әгәрдә кушылһалар. Стәрлетәмәк, Салават, Ишембайдан 200, Күмертау һәм калган калалардан 100 мең түләүлек була инде әлеге көндә. Бұл аксаны, бұл сума алуның төп шарты нимәле? Улар мотлак Башкортостанның хәрби комиссариатында култамгаһын куярга тиешме, әллә бuna үзебездәге ирекле батальондар составына инергә тиешме? Юк, әлбәттә, безнең Башкортостанда улар култамга куйһалар, контракт заключать иткәндә, улар ошо единовременный выплатаны аласаклар. Бұл инде Өфөлә булһа әгәрдә 200 мең самаһы, инде башка калаларда 700 я булмаһа 600 мең килеп сыга. Махсус хәрби операциягә катнашучы яугирлардан уларның тагыла ниндидер өстәмә түләүләре бармы? Әлбәттә, улар контракт заключать иткәч тә үк единовременный улар еще получает от Министерства обороны 195 мең выплата. 200 мең общий безнең Башкортстан түләп итендә, 500 мең Өфе кала Республика Башкортостанда 300 мең Уфанан. Тагыла 200 мең кушаң оборона министрлыгының. Миллион как раз килеп сыга. Миллион килеп сыга, димәк. Бу кай вакытында күсәрелә яугирга? Где-то ай тирәһе. Бер ай эчендә. Бер ай эчендә күсәрелә. Әлеге вакытта, Марсель Маратович, бuna кемдәрдә хәрби хезмәткә контракт буенча алырга әзерлек? Ниндидер махсус әзерлек я булмаһа, ниндидер талаптар бармы аларга? Яшь талаптары бәлки? Әлбәттә, яшь талаптары бар. Әлеге көндә инде без ирегетләрдә алабыз 18 яшьтән 65 яшькә тиклем. Категория здоровьялары инде А годен, Б ограниченный годен. Главное карай инде, чтобы кеше авыру булмаһын. Гепатит, СПИД, ВИЧ шундыйрак авырулар булмаһын инде. Демәк, мотлак медицина тикшеренүләре үтә. Әлбәттә, ие. Психологик тикшеренү. Әлбәттә, психиатр, наркологта улар үтәләр. Справка алалар, учетта тормайлар дип. Шуннан соң инде уже бит контракт заключать итәргә мөмкинлек бар. Демәк, 60 яшькә тиклем контракт төзергә мөмкин. 65. 65 яшькә тиклем әйтелде. Эш хакы бөтәһенең дә бер эшме, әллә хәрби дәрәҗәһенә карап бүленәме? Хәрби дәрәҗәһенә карап, монда тагын инде ничек әйтеп үтәйек, кемдер рядовой должностьта барырга мөмкинлек бар, кемдер офицерский. Әмма ләкин уже уларның зарплата будет зависеть инде от занимаемой должности и звания. Хәрби званиягә карап димәк. Бuna ниндидер тагыла конкрет талаптар бармы? Мәсәлән, 60 яшьтә үткәндәр икән, уларга икенчерәк талаптар я булмаһа. Әлбәттә, уже менә 55 яшьтән һәм 65 яшькә хәтта уларда әлбәттә алга йөрмәсәкләр. Чөнки уларда калдырасаклар. Кемдер тәбиғи түбүлегенә мөгайында. Кемдер карайсаклар военный учебный специалист калдырдың. Кемдер водитель итеп, кемдер обслуживаниеда автомобилей. Шулайрак. Мөмкинлекләренә карап димәк уларның. Бuna һәр 12 яшьтән мөмкин динегез. Димәк, әлеге вакытта бuna яйгә сакырылыш бара. Һәм егетләр димәк контракт төзи ала. Әлбәттә, ие. Бу хәвефле түгелме? Яңа гына бuna мәктәптә тәмамлаган күпләренә 12 яшьләренә я булмаһа кулларына диплом гына алган яшь егетләр, уларда туралай махсус хәрби операциягә юнәлтү, бәлки уларга ниндидер өйрәтү, гомумән бuna контракт төзегәндәр, уларда ниндидер алдан өйрәтү буламы? Әлбәттә, улар контрактка кул куйгач та улар учебка үтәсәкләр. То есть улар армия урынына контракт могут выбрать инде. Частька баргач та улар подготовка үтәсәкләр, и унан соң инде уже
махсус хәрби операцияга ибрәсәкләр. Әгәр теләктәре булса. Теләктәре булһа инде ие. Мотлак махсус хәрби операцияга юнәлтеләме, әллә Рәсәйнең сиктәре киң, уның башка юнәлешләренә лә ибәреләме? Монда уже ничегрәк әйттем инде, менә уларның военный учетный специалистка карасаклар һәм состояние здоровьеларына. Ә ничә елга төзелә контракт? Контракт 1 елдан төзелә. 1 елга. Әйе. Тиклем? Әйе. Офицерлар, офицерский состав инде прапорщиков, улар 3 елдан алып уже. 3 елдан 5 елга тиклем. Һораулар булһа, кайдалар мөрәҗәгать итәргә мөмкинме? Әлбиттә, һәр район городта военный комиссариатлар бар, военный комиссариатларга могут обратиться. Шулай ук безнең Өфе калаһында зур торговый центрларда мобильный пунктлар эшләй, әлеге көндә унда могут обратиться. Шулай ук могут обратиться по революционной 156 пункт бар непосредственно. Өфе калаһында. Өфе калаһында, ие. Был мобиль пункттар улар бар тик башка каллагынамы, әллә Юк. республиканың башка калаларында? Башка калаларында да бар. Район үзәкләрендә. Районда ла, ие. Шулай ук аңлату. Әйе, эшләре алып барыла, әлбиттә. димәк. Шулай ук ташламалар, льготалар турында да әйтеп көтәгез инде. Ташламалар, льготалар 1-2 сөйгөн генә әйтеп үтәм инде. Улар бик күп. Безнең менә Башкортстан Республикаһында гына 32 льгота бар әлеге көндә. Ул махсус хәрби операциялар участкан егетләрнең һәм буларның ата-әсәләренә, хатыннарына, балаларына путевка санаторияга, улар үзләре елына бер тапкыр барып кайтырга мөмкинлек бар бушка. Шулай ук 5нче класстан 11нче класска тиклем укыган балалар очно колледжда, университетта, уларга буш ашау бар инде. Балаларга буш урын мәктәпләрдә, детский сатларда инде. Сиратов тәэмин ителә урындар менә. Әйе. Гомумән ярдәм саралары бар. Был гаилә әгъзаларына күбрәк кагыла. Үзләренә килгәндә ялга кайту, башкаһы. Ялга кайтканда улар әлбиттә улар үтергә могут бушка реабилитация, шул кайтып үттем бит инде санаторияга ибәргә мөмкинлек бар. Онда улар ял итеп Халыкларны гытып кайтырга мөмкинлек бар әле көндә. Ял күпмегә бирелә уларга? Әле көндә айына тимендә елына 2 тапкыр отпуск. Елына 2 тапкыр? Әйе. 2 шар одна. 2 шар одна. Отпуск. Димәк, дөйм алганда 28 көн. Әйе. 28 эш көнен әйтергә мөмкин. Буны һәр әйттегез, 50 яшьтән һоң, я 60 яшьтән һоң үткән контракт төзүчеләргә айрым караш, уларның мөмкинлекләренә, халык мөмкинлекләренә карап төрле ергә тәэмин итәбез дип. Бундай кешеләр бармы, теләүчеләр күпме? Бар, менә примерга әйтеп киткән килә, менә алда үткән адналагына үз абзый обращаться итте. Абзыйлар мәйтәм, ничә яшь, кайдан килдегез? Үзләре үз теләкләре менән килде. Үз теләкләре менән килде. Диде районда әйтеп тормайм инде. Өсенә лә берһенә 72, икеһенә 74. Был яше үтеп китәләр һәм 65-тә. Әйе шул. Бәй, улар, теләкләре бар. Теләкләре бар инде. Мәйтәм абзый, мәйтәм, һеҙҙең уже возраст шул мәйтәм. Шуңа көлешеп улардан барғыбыҙ килә тимәк улар. Уларның ниндәйҙер хәрби үткәне бар тимәк. Патриотизм. Илһерлек көсө. Әйе. Ҡайғырабыҙ ти. Менә барабыҙ ти. Хоть контракт буйынса булмаһа ла, может, гражданский күк беҙҙе алырһығыҙ ти. Мәйтәм, юҡ инде, юҡ абзый. Шундай менә случайларҙа була беҙҙә. Ғөмән алғанда күберәк менә сынап та илһерлек тойғоһынан киләме контракт төҙөргә ир-егеттәр? Ниндәй мотив уларҙы алып килә һеҙгә? Мында аҡса яғы ла бар инде. Аҡса яғы тиһәң дә көндә 30-40 кеше беҙгә обращаться итә контракт буйынса. Күбеһенә все равно патриотизм инде. Илһерлек рухы көслө тимәк. Әлбиттә. Контракт төҙөргә йыйынғандарға һеҙ нимә кәңәш итерһегеҙ? Бер-береһен һаҡлап, поддерживать итергә. Унда махсус хәрби операциялар инде. Бер-береһен ташламай, бер-береһен өсөн, үҙе иле өсөн белергә, ышанырға, что уларҙы мында туған ерләрендә көтәләр. Уларның туғаннары ғына түгел, бөтә Рәсәй ғорурлана. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостан Республикаһы хәрби комиссариатының хәрби хеҙмәткә алыу пункты инструкторы Марсель Ялсыҡаев булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.